Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген май айының соңгы көне, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, атнага җитәрлек күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. 1800 көтеп алынган ямьле җәй айлары да килеп җитте. Җәю ял вакыты. Сәяхәт иткәндә балаларга сәламәтлек ягыннан зыян килмәсен өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Шул турыда табиб Илдус Лытфуллин сөйләп китер. Әлбәттә, пандемия булуга карамастан сәяхәтләр дәвам итә. Һәр кешенең әзрәк ял итеп аласы киләдер инде. Ләкин ниндидер озак, ерак сәяхәтләргә чыкканда пандемия белән бәйле ситуацияны анализларга кирәк. Пандемия бетмәде, ковид дәвам итә, һәм менә чит илгә барып, шунда ковид ләктереп, чит илдә авырып яту, ковид белән минемчә ул бик начар нәрсә. Анда бит син гражданин да түгел, анда булган медицинский страховка ул бит бөтен була торган авырукларны капламый ичендә. Шуның өчен моның белән сак булырга кирәк. Беренчедән, минемчә, әгәр дә сез чит илгә барырга җыенасыз икән, баштан аны прививка куйдырырга кирәк. Хәзергесе менә көндә кулланыла торган прививкалар, безнең илдә була торган прививкалар, баштан аларны әйбәт өйрәнелмәгән дип санарга була иде. Хәзер алай дип әйтеп булмый. Алар өйрәнелгән дип санарга кирәк аларны һәм ул вакциналарны куркынычсыз дип саныйбыз. Әлбәттә, бәләкәй бала белән сәяхәткә чыгу үз бала өчен җиңел нәрсә түгел. Шуның өчен бик бәләкәй балаларны кайдыр сәяхәтләргә алып бару минемчә дөрес түгел. Әгәр дә бренди чынлап та кирәк икән, кирәклеш икән, ул вакытта инде башка нәрсә. Мондый абсолют рәвештә балаларны юлга алырга ярамый дип әйтмибез без. Ләкин әгәр дә бу теге ял өчен генә, сәяхәт өчен генә булса, минемчә бик бәләкәй балаларны юлга чыгарга ярамый. Булай күпчелек вакытта бәләкәй балалар, яшь тулмаган балалар, алар транспортны әйбәт кичерә. Күпчелек вакытта транспортта ничектер үзләрен олорак балалар начаррак хис итә, бәләкәй балалар транспортны гадәттә әйбәт кичерә. Тагын шуны әйтеп үтәргә кирәк, бәләкәй балалар, әлбәттә, алар менә губка кебек бөтен инфекция эләктереп тора бит инде, бит. Моны күз алдына тотарга кирәк. Шуның өчен әгәр дә сез бәләкәй бала белән сәяхәткә чыгасыз икән, аның кулларының чисталыгын карарга кирәк, һәр вакыт кулларын антисептик белән эшкәртеп торырга кирәк. Битләрен мөмкин булган кадәр битлек белән каплап торырга кирәк, мөмкин булган кадәр инде, бит. Һәм юлда нәрсә ашаганына, нәрсә эчкәненә игътибар итәргә кирәк. Үзегез белән ниндидер менә ябылган савытта су булырга тиеш, үзегез белән ниндидер пакетта кибеттән алынган ризык булырга тиеш, чиста ризык, чиста су булырга тиеш үзегез белән. Балаларның җәйге ял сезоны старт алды. 25 майдан җәйге лагерьларга юллама алучылар кэшбэк рәвешендә юллама акчасының бер өлешен кире кайтара алалар. Балаларның ялын оештыру турында без студиябызның кунагы белән дә сөйләшербез. Бүген бездә кунакта Зөлфия Ибляминова, Идел яшьләр үзәге директоры. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез? Быелгы җәй айларында Идел яшьләр үзәге балалар, яшьләр өчен гомумән алганда нинди кызыклы чаралар әзерләде? Безнең инде балалар өчен традицион форматта милләтебез хәзинәләре дигән профильле смена узачак. Һәм ул башлана иртәгәдән һәм 18 көн дәвам итәчәк. Татар теленә бик күп әһәмият бирәсез. Быел да шулай буламы? Без гомумән Идел яшьләре ул бит инде Идел яшьләр үзәге эшли читтә яшәүче татар балалары белән. Чит регионнарда яшәүче, әлбәттә бездә Татарстаннан да балалар катнаша, ләкин аларның проценты алай зур түгел. Төрле регионнардан балалар киләчәкләр. Һәм гомумән сменада менә бу татар балаларын берләштерү, аларга традицияләрне сакларга, телне сакларга һәм дәвам итәргә, шул кыйммәтләрне салу аларның күңеленә тора инде. Төп максат булып. Кунакларны кайлардан көтәсез булып чыга? Кунаклар төрле регионнардан киләчәк. Әстерхан өлкәсе, Пермь крае, Башкортстан, Удмуртия, Нижний Новгород, Самара, Саратов, башка регионнардан, бик күп регионнардан киләләр. Краснодар краеннан да бар, Костромадан да бар. Шуңа күрә бик күп кунаклар көтәбез, әйбәт кенә уздыр дип ышанып калабыз. Быел бит әле безнең ковид белән бәйле шулай санитарий, эпидемиологик үзенчәлекләрендә сакларга күз алдында тотырга кирәк. Сездә дә шулайдыр инде? Чыннан да бу әлбәттә бик зур
мәсьәлә булып тора. Чөнки былтыр безнең кызганычка каршы смена хәтта үтә дә алмаган иде. Без аны онлайн форматта оештырдык былтыр. Быел инде менә кирегә рөхсәт ителми, башка кунакларны да чакырырга мөмкин түгел һәм без смена дәвамында чыга алмыйбыз. Шулай ук шәһәргә анда кайдыр барырга шулай ук рөхсәт ителми, базада булачакбыз. Көн дәвамында балалар нәрсә белән шөгыльләнәчәкләр? Көн дәвамында аларның инде традицион рәвештә була татар тел дәресләре, чөнки чит регионнардан килгән татар балалары һәм шуңа күрә безнең программада һәр елны каралган татар тел дәресләре. Шулай ук була безнең әйдәманнардан мастер-класслар, төрле юнәлеш буенча ул бию, вокал, үз-үзеңне үстерү, тарих һәм башка юнәлешләр буенча. Һәм төрле кызыклы чаралар, шул ук спорт уеннары, традицион рәвештә безнең татар кызы, татар егете бәйгеләре, Идел моңа бәйгесе, төрле КВН кебек кызыклы чаралар, хан хәзинәсен эзләү кебек квест уеннар, шундый кызыклы чаралар һәм уеннар булыр дип көтәбез. Ничә смена булачак җәй дәвамында? Безнең булды төрле еллар 2 сменада оештырыладыр, ләкин быел 18 көн дәвамында булачак һәм бер генә смена планлаштырылган. Яшьләр өчен нинди чаралар карыйсыз? Без яшьләр өчен шулай ук татар яшьләре көннәре безнең инде быел 31нче тапкыр узырга тиешле чара. Аны планлаштырып торабыз. Әлегә аңа әзерлек бара һәм инде даталары белән дә төгәл сөйләшү, хәл итү. Еллар узгач та менә бу яшьләр белән, балалар белән мөнәсәбәтләрне саклап каласызмы? Алар белән аралашуны дәвам итәсезме? Әйе, әлбәттә, без ел дәвамында да яшьләр белән эшлибез һәм балалар белән дә эшлибез. Безнең әле көз көнне шулай ук татар балалар лидеры мәктәбе уза һәм күбесенчә менә милләтебез хәзинәләрендәге бик актив катнашкан балаларны без анда шулай ук чакырабыз. Һәм алар үзләренең регионнарында да төрле татар автономиялары каршында яки татар оешмалары каршында актив эшли, актив анда катнаша башлыйлар чараларда. Яшьләр күбесе ниндидер бәлки татар яшьләре көннәреннән чыккан яшьләрнең бар хәтта үзләре ачып җибәргән оешмалары, андагы иҗтимагый оешмалар белән алар хәзерге вакытта анда эшлиләр. Шуңа күрә алар инде үз регионнарында шушы татар яшьләренең активлыгын алып баралар һәм балаларга чаралар оештыралар, яшьләргә чаралар оештыралар. Шуңа күрә без алар белән һәр вакытта элемтәдә һәр вакыт сөйләшеп, әгәр дә ниндидер чара оештырырга, хәтта ярдәм кирәк булса, ярдәм итеп, шулай эшлибез. Инде менә килергә мөмкинлекләре булмаган балаларның, яшьләрнең, алар менә ничек сезнең белән арага керә алалар, ничек сезнең белән мөнәсәбәтләрне тоташтырып торалар? Гомумән, безнең Идел яшьләр үзәгеннән карап барырга була, безнең социаль челтәрләрдә мәгълүмат безгә шылтыратып сорарга була, нинди сменалар, нәрсәләр була икән, сайттан карарга була ел дәвамында һәм безгә чыгарга була менә шундый мөрәҗәгать белән без килергә телибез сменагызда ял итәргә дип. Һәм шулай ук әлбәттә регионнардан бөтен балалар да килеп тә бетә алмый, андый мөмкинлек тә юк. Шуңа күрә челтәрле дип атыйбыз инде без аны. Шундый сменаларны регионнарда да кайбер вакытта оештырырга тырышалар. Андагы автономиялар яки яшьләр оешмалары, мәсәлән, милләтебез хәзинәләре Себер сандыгында дигән смена Новосибирскида гел үтеп киләдер, һәм ул бу елда планлаштырылган. Шулай ук Төмән өлкәсендә планлаштырылган смена уздырырга милләтебез хәзинәләре дип аталган. Шуңа анда да бу эш дәвам итә һәм без дә мөмкин булганча ярдәм итәбез. Бу инде регионнарда яшәүче безнең татарлар, яшьләр, балалар бу безнең милләтебезнең киләчәге дип әйтеп була. Шуңа күрә алар белән гел хәбәрдар булып тору, гел аралашып тору бу безнең өчен дә, татарлар өчен дә, барыбыз өчен дә гомумән алганда бик мөһим дип әйтергә була. Әлбәттә, шул элемтәләрне ныгытып һәм регионнан шушы килгән балалар бер-берләре белән дә танышып, киләчәктә дә аралашып, яшьләр дә бер-берләре белән танышып, хәтта уртак регионнар белән уртак проектлар да оештыралар. Шуңа күрә бу шундый кирәкле эштер дип саныйм. Әйе, бик зур рәхмәт сезгә. Бүген килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, смена уңышлыгына узсын, балалар саны, килүчеләр саны артып торсын, яшьләребез дә гел бергә шушылай менә сезнең белән матур гына эш итәргә насыйп булсын үзегезгә дип. Рәхмәт бик зур сезгә.
Телевидение фондында сакланган ямле җәй айларына багышланган Илһам Шакиров башкаруындагы җыр белән без бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезнең бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Yeşil orman boylarında bağlanıp dalsırap, şallığı biçen çava batır yegedekin solap. Yemre bulayayın aylarla, matur bula bulunur kırlar. Yemre buladır yaylarını aylarla, matur bula bulunur kırlar. Kiş salgında havaya başını çalığı talışı, düşman yalı avgan kebe hava beşen papusa. Yemre bulayayın aylarla, matur bula bulunur kırlar. Yemre buladır yaylarını aylarla, matur bula bulunur kırlar. Şapkan pişen astarın acirciyle koyular. Arabaya getirden kayıtma çirkesinden sıyılar. Yemre bulayayın aylarla, matur bula bulunur kırlar. Yemre buladır yaylarını aylarla, matur bula bulunur kırlar. Yeşil orman boylarında bağlanıp dalsırap, şallığı biçen çaba batır yegedekin solap. Yemre bulayayın